Галимҗан Гилманов. Ярый әле төш кенә. Көндәлегемне ачсам, игеле көлеп тора. Песи күк аркасын бөгеп, кәкере койрыгын бора. Шәпмәди миңа дәшә. Кеше кебек сөйләшә. Көндәлегемне ничек ачкан, оялмыйча, ничек баскан, бишле белән янәшә. Үзе алышырган була, барсын белеп торган булам. Кичә ялкауландыңмы ди, инде мине алдыңмы ди. Ялкаулык шулай да бишле башына җитә. Мине шундый кырды. Ник килдең? Кем чакырды? Шул тавышка дерт үзем уянып киттем. Йоклап булмый һич кенә. Ярый.